Манзара үз эшен дәвам итә. Кариф театры 34-нче сезонның 3-нче премьерасын Камыр Батыр спектаклен тәкъдим итә. Бу уңайдан бездә кунакта Кариф театры директоры Луиза Янсуар һәм Татарстанның атказанган артисты Фәнис Калимуллин. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Исәнмесез. Исәнмесез, хәерле иртәләр. Бу спектакль Тамга режиссерлар лабораториясендә башланган эшнең дәвамы дип беләбез. Менә тәнкыйтьчеләр нинди бәя биргән иде аңа? Әйдәгез сүзне шуннан башлыйк әле. Әйе, дөрес әйтәсез, безнең театрда Тамга яшь режиссерлар лабораториясы эшләп килә. Менә инде анда безнең бик күп яшь режиссерлар катнаша һәм дә инде төрле эскизлар була спектакльләргә. Шуннан инде безнең сайлап алабыз, бик күңелгә хуш килгәннәрен алга таба инде аны спектакль дәрәҗәсендә инде үстерер өчен. Менә бу Камыр Батыр әкияте дә шулай лаборатория вакытында сайланып алынды. Тәкъсирләр инде әлбәттә инде бик уңай булды. Шуңа күрә дә инде алга таба спектакль дәрәҗәсенә үсәргә лаек дип табылды. Менә шуннан инде безнең әкрен генә эш башланып китте һәм дә инде менә премьера көннәренә без килеп җиттек, Аллага шөкер. Спектаклебез әзер булып килә. Бу инде эскизлар гына түгел, ниндидер сызымнар гына түгел, бу чын мәгънәсендә зур, матур, тамашачы хозурына күрсәтерлек инде спектакль. Һәм бу без белгән Камыр Батырмы? Бу Камыр Батыр бераз гына үзгәрешләр кичергән Камыр Батыр булачак. Чөнки менә нәрсәсе белән дә үзенчәлекле булды бу пьеса һәм бу спектакль. Чөнки аны драматург үзе генә иҗат итмәде. Безнең 25-30 август көннәрендә килгән иде безгә Россия күләм танылган драматург Алексей Житковский һәм ул лаборатория уздырды. Ул бер әкият лабораториясе дип атала иде һәм менә шушы лаборатория кысаларында безнең яшүсмер кызлар, егетләр җыелышып 5 көн дәвамында шушы спектакльнең нигезен тудырдылар һәм Камыр Батыр әкиятендәге геройларны үзләре бүгенге заман реалиялары, бүгенге заман үзенчәлекләре белән бәйле рәвештә үстереп, язып бетерделәр һәм инде аннан соң Алексей аларның тудырган дөньяларын драматургик кануннар буенча пьеса иттереп әзерләп бетерде. Ягъни мондагы геройлар, алар шактый үзгәреш кичергән геройлар, бүгенге заман балалары ничек күрә аларны, ничек иттереп аларны үстереп бетерергә теләр иде. Менә мәсәлән, анда безнең шундый героебыз бар, ул Төз Батыр дип атала, ул төз ата торган шундый герой, ләкин әкиятдә ул шулай бирелешенә карамастан аны пацифист иттереп күрделәр, ягъни ул көч кулланудан, атудан баш тарткан герой, шундый тынычлык яклы дөньяны шундый гармонияда яшәтергә тели торган герой. Анда бик кызык трансформациялар бар геройларда һәм әкиятнең үзендә дә, һәм ул балаларга кызык булыр дип ышанып калабыз. Иҗат төркеменә килгәндә инде кем куяны һәм анда кемнәр катнаша? Безнең эскиз вакытында ук әле эшләгән иде Марфа Горвиц, режиссер, ул шактый күп театрларда һәм спектакльләр куйган һәм Россия күләм танылган режиссер һәм аны бик югары бәялиләр. Балалар материалы белән ул шулай ук бик кызыклы эш итә. Һәм аның командасы, бу нигездә безнең чакырылган команда, рәссамнары да, аның хореографы да, ут куючылары да, ул шул команда белән эшләүне кулай тапты һәм чакырып алды. Инде әйткәнемчә, безнең менә шушы драматургыбыз да, ул килеп эшләгән драматург иде. Алар бөтенесе менә шушы татар мөхитенә, милли мөхитенә, әкиятләр мөхитенә кереп күмелделәр. Аны заманча ничек итеп яңартырга мөмкин икәнлеген, ысулларын, юлларын эзләделәр. Һәм инде Алексей Житковский хәтта Салаватның «Соңдыр шул соңдыр» дигән җырын өйрәнеп китеп, аны хәзер кабатлап та йөри. Фәнис бик елмаеп кына утыра. Сезнең монда роль бармы? Юк, мин бу спектакльдә уйнамыйм, ролем юк. Бу юлысы инде мин тамашачы гына, инде үземнең хезмәттәшләремне күзәтәчәкмен, алар өчен җан атачакмын, алар белән бергә сәхнәдә әлбәттә уйнаячакмын мин күңелем белән, тамашачы булсам да, чөнки инде мин аларның һәрберсе өчен инде барыбер үземчә борчылып, дулкынланып торачакмын. Шулай ул үзеңнең коллегаларың сәхнәдә уйнаган вакытта син залда утырсаң да, инде үзеңне барыбер сәхнәдә шикелле хис итәсең. Бу инде бер бөтен дөрес, бу инде үзең өчен генә түгел, бу инде бөтен театр өчен дулкынлану дисәң дә дөресрәк булыр. Һәм менә сезгә ничек тәэсир итте шушы спектакль?
Бу спектакльнең әле премьерасы алдагы көндә. Мин әле бөтен тәэсирләрне әйтеп бетерәсем килми. Бу әле эш барышы. Шуңа күрә тәэсирләр инде бер сүз белән генә әйткәндә, Аллага шөкер, уңай тәэсирләр. Һәм менә шушы премьерага багышлап әле сез рәсем бәйгесендә игълан иткәнсез икән. Әйе, бу безне шундый куандырды ул рәсемнәр. Без сәнгать мәктәбендә укый торган, Казанның сәнгать мәктәбендә укый торган балаларны җәлеп итер өчен тараткан идек менә аның нигезләмәсен. Һәм бик ошады безгә килгән рәсемнәр, алар арасында шундый үзенчәлекләре бар. Килгән тамашачы әлеге рәсемнәрне фойеда күрә алачак һәм премьера көннәрендә без шулай ук чакырырга ниятләп торабыз. Менә шушы рәсемнәрне ясаган кызларны, малайларны да һәм шулай ук инде пьесаны язган, менә әйткәнемчә, лабораториядә катнашкан яшьләрне дә. Премьера гөрләп үтсен, сезгә инде тулы заллар теләп калабыз һәм сезнең белән саубуллашабыз. Рәхмәт.